Кешке 9 ярты эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше хәзер булачак темалар турында. Солқын июль сынай. 5 градус булса, туңа чәчәкләре карала, урожайны югалтабыз без. Кемнәр зыян саный, нинди чаралар күрә? Бу хакта Гөлназ Сайфетдинова. Регистратурада эшләүчеләр итәгатьлерәк, кагаз эше кимрәк, сырхауханәләргә яңа система килә. Европа илләре хастаханәләреннән бергә аерып тормабыз дип әйтер идем. Киләсе берничә елда сәламәтлек саклау тармагын нинди үзгәрешләр көтә? Рәмзилә Гафиятуллина сөйләр. Татарстанга яңа клублар, китапханәләр, театрлар. Rıfan Minur'un ismindeki Tügen Kamı Tatar Devlet Drama Tiyatro tizilip bile. Bu matur 2 zallı bulaşak. Мәдәният өлкәсендәге проектлар турында Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Алар урманның шын дуслары. Табигать саклау турында яңа белемнәр аларга бик әйбәт урын бу. Бүген Любанда үткән слет нәрсәсе белән истә калачак. Яшь урманчылар белән Руслан Хусейнов таралышып кайтты. Вәгъдә ителгән салкыннар Татарстанга килеп җитте. Төнлә температура 7-5 градуска кадәр төшә. Җәйнең иң эссе булырга тиешле айы 1986 елдан бирле булмаган салкын һава торышы белән сыный. Җиләк үстерүчеләр зыян миллионнар белән исәпләнергә мөмкин ди. Туңдырма, куаз сатучы эшмәкәрләр дә эш бармавын яшермәй, югалтуларны киметү өчен нинди чара күргәннәрен Гөлназ Сайфетдинова белде. Кичәге салкыннардан соң ничек каралган. Шымырт салкыны түгел, помидор кыярныкы килде. Уңышка шатланырга өлгерми, инде бер шуга калган Гөлчәчәк ханым. Әле кыяр да тузланмаган, кышка салатлар да ябылмаган бит. Кыярлар өлгерәгенә башлады, әле ашап та туймадык. Инде кичә шундый салкын, шундый карлар яуган кебек, кулларны ишетеп ташлый да алмадык. Яфраклары саргая, үзләре бирешә, алар үсмиләр. Мондый үзгәрешән һава торышыннан куркып торып булмас, теплица кирәк дигән нәтиҗәгә килә Сафиннар. Кыяр, помидор, баклажан, бурыч кебек җылы яратучы яшелчәләрне андый ябык грунтта үстерүчеләргә бу салкын куркыныч түгел, ачык һавада зыян килүе бар дип акчачы Фарзил Зияддинов. Тамыр муентыгында температура 10-11 градус булса, инде үсүдән туктай кыярда. Инде менә шуңа үсүдән тукты. Үсүдән туктагачтан үзеннән аңлашыла. Теге чәчәк берләре, ниләр җимшәннәр үзеннән юкка чыгалар. Мондый салкын июльне үз гомеремдә бер тапкыр гына күргән идем дип акчачы 1986 елда, анда да 1-2 көн генә. Если будет температура ниже 5 градусов, он просто почернеет, и мы потеряли клубнику. То есть все вот эти цветы, которые вы видите, они все почернеют. Все, что почернеет, это уже не клубника. Әлмәтнең җиләк аланында бу салкын көннәр дер селкетеп тора. Уңышның 70% юкка чыгарга мөмкин. Жалко, конечно, шулай утыртабыз, бүтән көчне бирәбез шуңарга. Май суыкларында тәүге уңышка шулай зыян килгән була инде. Мондагы 12 гектар мәйданның икесе генә парникта. Делаем временное укрытие. Җылы кояш булмаса, җиләкләр өлгермәй. Хәзер менә кечкенә дугалар ясап, вакытлыча каплап куябыз. Ага таба бөтен мәйданны парник астына кертергә кирәк булыр. Мондый һава торышы авыл хуҗалыгына да тәэсир итми калмый. Салкын җәй бөртеклеләргә әллә ни зыян салмаса да өлгерү вакытын кичектерә. Комбайннар кырга соңрак чыгачак. Быел урып җыюга булай да атна 10 көнгә соңарып керештеләр. Арпада өлгереп җитмәде әле бүгенге көндә. Будайда монда төп сәбәпләрнең берсе менә бу соңгы атналарда, соңгы бер атна эчендә булып узган яңгырлар безнең теге вегетацияны да озынайттылар. Һәм алар уракка чын-чынлап киреп китәргә дә генә кумачаулык ясадылар. Ну, җыеп алганда бу яңгырлар безгә бик кирәк, чөнки азык культуралар бәрәңге өчен. Июль салкыннары сезонлы бизнесында хафага салды. Туңдырма, квас алучылар бермә-бер кимәгән. Квас сату урыннарының күбесе бикле. По сравнению с жаркими днями. Кызыл көннәр белән чагыштырганда сату кимеде билгеле. 2 тапкырга әзрәк сатабыз. Алучылар аз. Метеорологларның тарихына салкын рекорд белән кергән июль шулай югалтуларны санарга мәҗбүр итә. Августка өметләр акланса гына. Гөлназ Сайфетдинова, Филүзә Хәмидуллина, Алия Сабирова, Марат Зайдуллин, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Көн салкын булса да, ашлык амбарларга кайта 2,2 миллион тонна. Татарстан элеваторлары һәм икмәк кабул итү пунктларында быел шул кадәр ашлыкны сакларга әзерләнәләр. Урып җыю сезоны башланыр алдыннан 40 элеваторда корылмаларны һәм җайламаларны тулысынча тәртипкә китерәләр. Кайберләренең әзерлеген Рания Абдрахманова карап кайтты. Кырлардан кайткан иген иң беренче эш итеп менә шушы лаборатория шаутәм. Биредә аның чүплелеге, дымлылыгы һәм башка күрсәткечләрен тикшерәләр. Моның өчен быел яңа җайланмаларда сатып алынган. Бүгенге көндә бик йөгерт килә, шулай хәзер күрсәтәбез. Дымлылык безнең булды
Менә 24-9. Лабораториядан соң ашлык тияген йөк машиналары менә шушында электрон үлчәүгә килә. Биредә көненә өстәмә арба белән бергә 100 машина узала. Иң зур авырлыклары 50 тоннага җитәргә мөмкин. Күптән түгел үлчәүдә ремонт та ясаганнар. Барлык төзекләндерү эшләре 360 мең сумга төшкән. Арча элеваторында урып җыю сезонына тырышып әзерләнгәннәр. Биредә урак өстендә 100дән артык кеше хезмәт куя. Складларында 70 мең тонна ашлык сыйдырырлык һәм сакларлык урын бар. Быел яңа трактор сатып алганнар. 2 ашлык киптергечтә вентиляция системасы алыштырылган. Безнең менә барысы хәзерге секендә 27 склад бар. 4 складны ремонтлап чыктык без. Икесен инде менә бетон белән заливать итеп, идәннәрен дип әйтим инде, ашлыкның үзенең төрле трибуналарына туры китереп инде. Һәм икесенең түбәләрен карап, реставрация эшләре башкарып, полностью менә шушы 27 складны агартып, буяп. Төзәтелмәгән бер генә нәрсә калды. Ул да булса юлларда элеватор хезмәткәрләре. Анысына дәүләттән ярдәм булыр дип өмет итәләр. 9 миллион ярымлык эш эшләнелде, хәзер ремонт эшләре эшләнелде. Нурлат элеваторы да урак өстенә күптән әзерләнгән. Вентиляция системалары аеруча игътибарга лаек. Көнгә 3,5 мең тонна ашлык китерәләр. Бернинди тузан да юк диләр. Беренче чиратта инде кушылды безгә техника безопасностьны күбрәк күтәрергә. Нижний галереялар ясалды, аннан соң конвейерлар бөтенсе яңартылды. Элеваторда яңа уңышны кабул итә башлаган инде. Хәзергә 2000гә якын тонна ашлык китерелгән. Корылмалары аларны сакларга әзер. Шулай яңа техникалар алынды. Үз кушаткыч КАМАЗ һәм Амкадур. Татарстанның элеватор һәм икмәк кабул итү пунктларын республиканың авыл хуҗалыгы министрлыгы да күзәтеп тора. В настоящее время в республике. Бүген республикада 41 икмәк кабул итү пункты бар. Аларда 2 миллион тоннадан артык ашлык сакларга мөмкин. Хәзер төбешебез складларны тутырып, ашлыкның бер сәгендә югалтмыйча сыйфатлы итеп сакларга да элеватор хезмәткәрләре. Нурлат һәм Буа телевидениеләре ярдәме белән Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Идел һәм Казансу елгаларының урыны белән яшелле зәңгәр төскә керү сәбәбе су үсемнәрдә экологлар анализ ясаганнан соң шундый нәтиҗә чыгарган. Исегезгә төшерәбез. Узган атнада ярларда үлгән балыклар барлыкка килде. Белгечләр суны тикшергәннән соң анализлар нигезендә балыкларга су үсемнәрдән бүленгән агулы матдәләр зыян китергән дигән нәтиҗәгә киләләр. Казанның Киров районында балалар өчен тагын бер зур дәвалау үзәге төзергә җыйналар. Ул республика балалар клиник хастаханәсе дәрәҗәсендә булыр дип көтелә. Сәламәтлек саклау өлкәсенең киләчәге турында бүген журналистларга министр Марат Садыйков сөйләде. Медицина тармагын үстерүгә киләсе 3 елда Татарстанда 7 миллиард сумга якын акча тотылачак. Саулыкның зур байлык икәнлеген Рәмзилә Гафиятуллина искә төшерер. Соңга кадәр больниста ятканым юк иде, менә балаларга килгәчтән кунакка йөрәк авырта башлады. Ашыгыч ярдәм машинасы исә аны санаулы минутлар эчендә төбәкара клиника диагностика үзәгенә китереп җиткерә. Моңа кадәр да кан басымы уйнаштыра иде, ди Габделкәрим абый. Ул үзе Мариэлдан Казанга кунакка килгән җирдән хастаханәгә салып куялар. Бик әйбәт клиника, бик әйбәт врачлар. Шул хәлле әйбәт менә килеп, көненә ничә специалист кенә кирип карамый монда безне. Йөрәк кан тамырлары авырулары белән монда күрше тирә төбәкләрдән генә түгел, хәтта чит илләрдән дә киләләр. Үлем китемгә китерүче сәбәпләр аркасында бу авырулар беренче урында. Былтыр 100 мең кешегә 639 очрак. Быел әлеге күрсәткечне 600-гә калдыру нияте бар. Моның өчен заманча медицина ярдәменең ерак авылларга да барып җитүе шарт. Хәзер республиканың әйдәп баручы хастаханәләре районнарны шефлыкка алган. Кирәк булса авыруны вертолет белән дә килеп алырга мөмкинлек бар. Сложный авырулар була икән. Аларны үзебезнең центрга чакырып дәвалыйбыз. Кирәккәнчә ярдәм итәбез. Цель проекта — снижение смертности населения от новообразований, в том числе от злокачественных. Куркыныч авырулар исемлегендә икенче урын онкологиядә. Татарстанда ел саен 16 меңнән артык кешедә яман шеш табыла, ди министр. Чирне башлангыч чорда ук ачыклау өчен махсус программа эшләнгән. Аның буенча сырхауханәләрдә 9 онкология үзәге ачарга тиешләр. Авыру балаларны да аямый. Табиблар исемлегендә 8 меңнән артык сабый. Гомумән әниләрнең сәламәтлеген кайгырту төп максатларының берсе һәм иң кыйммәтлесе дә быел гына 2 миллиард ярым сум юнәлтелә. Рассматриваем концепцию. Казанның Заречье төбәгендә балалар өчен зур медицина үзәге төзү планы бар. Әлегә анда яшәүчеләргә республика балалар клиник хастаханәсенә кадәр йөрергә туры килә иде. Киләчәктә шундый комплекс үзләрендә дә булачак. Регистратурада эшләүчеләрне итәгатьлерәк, кәгазь эшен кимрәк итү чиратларны бетерү. Ниятләр изге. 2024 году планируется... 2024 елга һәр авыруның шәхси кабинетын булдыру нияте бар. Аның ярдәмендә кеше теләгән җирендә теләгән табибына языла, белгечне өенә чакырта, кирәкле белешмәләрне сораттыралар. Шушы планнар белән 2024 елга кадәр республика халкының уртача гомер озынлыгын 79 яшькә җиткерергә исәплиләр. 30 елга исә 80-дә чик булмаячак. Рәмзилә Гафиятуллина, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы.
Көзгә Чаллының 1000 баласы өчен бакча яслеләрдә өстәмә урыннар булдырылачак. Монда хәзер яңа 6 бина төзелә, тагын 9 ремонтта. Бу эшләр демография илкүләм проектына кертелгән. Тантаналы ачылышлар башланып китте инде. Бүген Зәп бистәсендә NGK балалар бакчасы белән яшүсмерләр клубы да ачтылар. Торак йортның беренче катында урнашкан бу үзәкнең эшли башлавына 43 ел. Шул дәвердән бирле аны бер тапкырда төзекләндергәннәре булмый. Бүген тантаналы ачылышка шәһәр мэры килде. 43 года не было ни одного ремонта. Плохо ли, хорошо, сделали ремонт. Наверное, хорошо. Бирдә балалар җыр, бию, кул эшләре, спорт белән мауга. Бүгенге тәрбиячеләрнең берсе үзе дә үзәкнең элекеге укучысы. Пришла в 9 лет. Монда 9 яшендә килгән идем, шуннан калдым, педагогик белем алдым, үземнең элекеге укытучыларымны алыштырдым. Һәр юнәлешнең үз мөгаллиме, шушы 3 бүлмәдә 100дән артык бала шөгыльләнә. Мне нравится сюда ходить. Мин җырларга өйрәнәм, кулдан төрле әйберләр ясыйбыз. Балаларга бик ошый. Бөтен балаларга рекомендуем монда йөрергә. Шушы ук микрорайонда капиталь төзекләндерүдән соң 280 балага исәпләнгән NGK балалар бакчасы да ачылды. Әйдәгез аның ишенә күз салыйк. Төзекләндерүдән соң психолог, татар теле укытучылары өчен бүлмәләр булдырылган, җиһаз, уенчыклар барысы да яңа. Яңалыклар бакчаның эчендә генә түгел, тышында да күзәтелә. Мәсәлән, әлеге мәйданчык. Аның ярдәмендә балалар юл йөрү куркынычсызлыгы кагыйдәләрен өйрәнә. Чаллыда бу ел 9 бакча капиталь төзекләндерелә, 6-ны яңаны салалар. Бу ил күләмендә демография программасын тормышка ашыруга зур адым ди шәһәр башлыгы. Без матур иттереп эшлибез. Шөкер Аллага. Бу изге эшләр дип уйлыйм. Бу республика программасы буенча эшләнә Чаллыда. 1 сентябрьгә бөтен балалар бакчалары ремонттан чыга торган яңа балалар бакчалары бөтенесе эксплуатациягә кертелә. Димәк, автокола нәниләре өчен өстәмә 1500 урын булдырыла дигән сүз. Шуның яртысы ясле төркемнәре. Чаллыдан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа гасыр каналы. Театрлар өчен яңа биналар, авылларга клублар, 5 районга виртуаль концерт заллары. Аларны илкүләм проектлар нигезендә сафка бастырачаклар. Бүген Мәдәният министрлыгында һәр район шәһәр вәкилләре белән эш барышы турында зур киңәшмә узды. Төзелүче корылмалар Бердәм Россия депутатлары контролендә. Мәдәният проектларыннан нәрсә көтәргә? Клубы булган, тик ишегеннән йөзәгә төшмәгән авылларда иҗат учагы бер кабынырмы? Фәрүзә Мәҗитова белеште. Мәдәният илкүләм проекты нигезендә быел Татарстанда 64 корылманы төзү һәм яңарту планлаштырыла. Аның 21-е авыллардагы күп функцияле үзәкләр. Әйтик, Питрәч районының Званка авылында ул әле төзелә генә башлаган. Төзеп бетергәч, монда китапханә, спорт һәм концерт залы да булачак. Аны августка өлгертер өчен кызу эш бара. Гомуми мәйданы 370 квадрат метр, 100 кешегә исәпләнгән. Авыл яңа йортлар салына, бу беренче социаль бина. Яңа төзелүче үзәктән берничә чакрымда гына тагын бер авыл клубы бар. Аны эзләп табу җиңел түгел, ул менә шу агачлар арасында чытырманлыкта урнашкан. Керү юлы да чист тартылмаган һәм капкалары да менә шундый ташландык хәлдә. Бинаның эченә кирип карау да безгә насыйп булмады, чөнки ишектә менә йозак тора. Монда бернинди мәдәни тормыш чаткылары күренми. Илкүләм проектларның максаты әнә шундый гамәлдә булып та иҗатның әсәре дә сизелмәгән урыннарда мәдәни учак кабызу. Бу бар тик үз эшенең осталары гына булдыра торган эш. Самое главное это все-таки люди. Иң беренче чиратта кеше факторы. Алар ошагына мәдәнияткә халыкны тартып була. Аларга эшләр өчен шартлар булачак. Бу музыкаль уен коралларда яшьләргә грантлар бирүдә каралган. Түбән Кама драма театры төзекләндерелә. Бина ачылгач, монда балалар театры эшли башлаячак. Декорацияларны балалар үзләре ясыйлар, үзләре тегәләр, үзләре эшлиләр һәм үзләре спектакльләр. Быел 46 мәдәни оешма заманча җиһаз белән тәэмин ителә. 2024 елда аларның саны 106-га җитәчәк. Ремонт, төзекләндерү этапларын Бердәм Россия депутатлары урыннарга чыгып тикшерә. Без июльдән республикада фотоконтроль проектын башладык. Урыннардагы депутатлар атна сайын төзелүче корылмаларны фотога төшереп, эш барышын контрольдә тота. Шартлары булачак. Эштә оештырылырга тиеш дип президент Рөстәм Миңнеханов еш әйтеп килә. Не просто там завклуб пришел, открыл или закрыл, и не пришел. Значит, библиотеки, там, вся эта инфраструктура должна работать в этом направлении. 5 районда виртуаль концерт заллары да ачылачак. Районда яшәүчеләр зур экраннар аша Мәскәү, Санкт-Петербург театрлары спектакльләрендә карый алачак. Фәрүзә Мәҗитова, Андрей Сентальцев, Яңа гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, салдагы минутларда. Республика акча бүлеп бирергә әзер, әмма районнар ялкаулана.
Это Агрызский, Аксубайский, Актанышский, Алькеевский. Нинди социаль проектларга 35 миллион сум бүленәчәк. Бу хакта Алия Хайретдинова. Куны кошы, кара каршы. Халыкара дуслык көнен Татарстанда яшәүче халыклар ничек билгеләп үтте? Айгөл Бәдретдинова күреп кайтты. Исәмесе сезне Фәрит Мөхәммәтшин тыңлый. Дәүләт Советы рәисе бүген депутатлыкка кандидат буларак халык белән телефоннан сөйләште. Бердәм Россия партиясендә минем депутат онлайн хезмәте эшли. Анда сайлаучылар кандидатларга үз гозерен калдыралар. Моның өчен мой депутат онлайн сайты яки кайнар линия номеры аша мөрәҗәгать итәргә кирәк. Хәзер минем депутат проектына 1800 кеше шалтыраткан, шуларның 1400-е җирле мәсьәләләргә карый. Иң күп сораулар әлбәттә төзекләндерү, юллар, социаль тармакка кагыла. Фәрит Мөхәммәтшин әлеге проектта катнашкан 30 кандидат булды. Анда бит эшлиләр дип әйттеләр миңа. Эшлиләр, но безнең урамга кермиләр анда почему-то. Мин белешермен. Сезнең урам менә бу Камалетдинов урамына керәләр микән, юк микән? Белешеп карармын. Һәм контрольгә алырбыз моны. Игътибар җитеп бетми, җавапчылык җитеп бетми. Кайсы бер районнарда, кайсы бер җитәкчеләрдә. Без бу эшне активлаштырабыз. Сайлаулар үтсә дә 8 сентябрьдә без бу эшне дәвам итәргә дигән фикердә. Депутатлыкка кандидат Марат Ахметов та минем депутат онлайн хезмәтендә катнашты. Халык белән туры элемтә көн саен иртәнге 9-дан кичке 9-га кадәр эшли. Барлык кандидатлар да чират турып әлеге проектта катнаша. Башка партияләрдә сайлау алды мәшәкатьләрендә бүген КПРФ үз штабында әзерлек мәсьәләләрен күтәрде. Халык сораулары буенча урыннарга чыгып аралашалар. Коммунистлар республика районнарында эшне көчәйткән, хәзер агитация материалларын әзерлиләр. Русча һәм татарча газет тараталар. КПРФ фиркасыннан Дәүләт Советына 76 кандидат тәкъдим ителгән, шуларның 30-ы партия исемлегеннән бара. Әле менә 5-6 районны йөреп кайттым. Чаллыда булдым, Теләчедә булдым, Питрәштә булдым, Арчада булдым, Мамадышта булдым. Бик мөһиме агитация. Үзебезнең платформабызны кабул ителгән конференциядә үзебезнең листовкаларны барсында Татарстан җирлегенә җиткереп, халыкның агарту эшләренә барырга. Теләмесен икән, түләмә коммуналь хезмәтләр өчен түләүдә яңалык кертелә. Торакны иминиятләштерү. Әлеге канун кайчаннан эшли башлар. Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Социаль әһәмияткә ия проектларга 35 миллион сум акча. Татарстанда коммерцияле булмаган оешмалар өчен конкурс башланды. Ул Бердәм Россия тәкъдиме белән 2014 елдан бирле үткәрелә. Максаты кешенең тормыш сыйфатын яхшыртуга юнәлтелгән проектларны финанслау. Захотелось кому-то попробовать себя на плетении на коклюшках. Пожалуйста. Татьяна Забегина күптән күңелендә йөрткән хыялын бултыр тормышка ашыра. Менә шундый остахана булдырырга грант ярдәм итә. Просили не только для себя. Без грантны үзебезгә дип кенә түгел, авыл җирлекләрен, музейларны күздә тотып сорадык. Проектка осталарны җәлеп итү өчен кызыксындыру чаралары каралган. Быел да шундый кызыклы проектларны ачыклау өчен 35 миллион сум бүленә. 2018дә иң популяр туризм белән бәйле була. Дилбәр Садыйкова грант тотып Татарстанга килүче туристның портретын булдыра. На что тратит турист деньги? Турист нәрсәләргә акчасын тотарга әзер, хәл итү ысуллары Татарстанга әйләнеп кайтырга ниятлиме? Нәрсә ошады, нәрсә ошамады? Менә шундый күрсәткечләрне ачыклыйбыз. Былтыр 113 оешма грант тота. Быел конкурска гаризаны дәүләт хезмәтләре порталы аша да биреп була. Появился новый критерий. Проектны бәяләү өчен яңа таләп барлыкка килде. Ул да булса муниципаль берәмлекнең вәкиллекле органыннан яисә Дәүләт Советыннан тәкъдим итү хаты. Мондый хат балаларны күпкә арттыра. Рима Ратникова депутат буларак мондый хатны бик теләп язачагын әйтте. Әгәр дә инде күрсәм, менә чынлап та анда потенциалы булган проектта, мин андый хатларны язырга әзер. Конкурска гаризаны 23 августка кадәр бирергә мөмкин. Проектларның төп шарты тормыш сыйфатын яхшыртуга юнәлтелгән булсын. Грант тотарга теләгән оешма салым инспекциясы турында да онытмаска тиеш. Түләнмәгән салым, штраф яисә инде бер генә тиен күләмендә булган пеннида конкурста катнашыр өчен киртә булып тора. Алия Хайретдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Алар агачларны кырытучы бөҗәкләрне яттан белә, дару үләннәрен дә яшьтән үк җыялар, табигатьне чиста тотарга кирәклеген дә даими искәртәләр. Бүген республиканың иң актив мәктәп урманчылыклары Кукмара районының Лубян авылына җыелды. Слетка быел беренче тапкыр Свердловск өлкәсеннән дә кунаклар чакырылган. Киләчәк буын агач утырта беләме һәм янгын белән көрәштә нинди алымнар кулланырга әзерләнәләр. Яшьләр белән Руслан Хөснетдинов очрашып кайтты.
Аксубаевское школьное лесничество. Менә ул ел дәвамында мәктәп урманчылыкларында актив эшләгән яшьләр 3нче слетка урман үсеше өчен үзләреннән күп көч керткәннәрне генә чакыралар. Яшьләрне моңа кадәр үз районнарында сынасалар, бүген зирәклекләрен биредә тикшерәләр. Яфрактан нинди агач икәнен әбҗәккә карап, аның нинди зыян салганын әйтергә кирәк. Кәүсәнең буен һәм иңен дә үлчәргә өлгерәләр. 35, все, записываем сюда 35. Өйрәнүләр өчен оештырылган янгын сүндерү чараларында да яшьләр бик үткен. Агачларны утыртабыз, тагын мусор җыябыз. Мин беренче тапкыр, ул икенче. Монда бик яхшы. Яңгыр явып үтсә дә яшьләрнең кәефе күтәренке. Менә Зеленодольский районы белән без алар белән бергә бер конкурста катнаштык. Хәзер дә менә бергә сөйләшеп, бергә күзләр белән аралашып йөрдек менә бу испытанияларны. Конкурс нәтиҗәләре буенча алдынгыларга истәлекле бүләкләр тапшырылачак. Рамазан Кабиров заманында малай чакта слетта катнашып, үзе кадәр бүләк алган була. Хәзер бар ышанычы укучыларында. 1974 елда мин Балык Бистәсе районыннан республика слетына делегат булып барган идем. Анда җиңүче булып кайтып, мәктәпкә бер кучакка да сыймаслык радио алып кайтып биргән бүләккә. Быелгы слетта кунаклар да бар. Свердловск өлкәсе укучылары тәҗрибә алу өчен килгән. Үзләре инициатива белән сорадылар, рөхсәт алдылар бездән. Без инде каршы килмәдек, рөхсәт бирдек. Чөнки алар безнең бу практикабызны өйрәнеп, үзләренә кайтып инде кайткач та үзләренә шундый слетлар уздырырга дип исәпләре бар инде. Любян табигатына гашык булып киткән балаларның кайберләре инде укулары менә шушы Любян урман техник көллиятендә дәвам итә уку йорты тагын 2 елдан үзенең 100 еллык юбилеен билгеләп үтәчәк. Кукмар районыннан Руслан Хусындинов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Собада хамер җыя башлаганнар. Байлар собасында яшәүче Рафик Хадиев үз куллары белән шундый текә машина ясап куйган. Мондый уй аңа капка төбендә кич утырганда килә. Тиз арада интернеттан сызымнарын табып, хамер машинасын җыярга тотына. 3 ел вакыт, шактый тырышлык һәм үҗәтлек, чыдаган нерв күзәнәкләре нәтиҗәсе турында алдагы материалда. Саба урамнарын тагында яктыртып, хәзер әнә шундый әфлисундай хамер йөри. Аның хуҗасы Рафик Хадиевны районда оста механик буларак беләләр. Ул иске запчастләрдә машиналар җыя. Хамерны зил двигателе һәм комбайн көпчәкләрен кулланып эшләгән. 3 ел тырышырга туры килә. Көн сайын эшләгән эш түгел, хуҗалыкта да эш булып тора. Аңа бүлсәң, аны эшләп булмый. Мәсәлән, авырты дип әйтим инде. Менә шуннан рәхәт аласың. Хамер сәгатенә 80 км йөри, машинага бөтен документларда рәсмиләштерелгән. Быел хәтта район җиңү парадында да катнашкан. Бөтенесен булдыра ул. Тимер эшенә дә булдыра, агач эшендә эшли ул. Ул алтын аның. Ул менә күбрәк шул тимер эшенә ниткән инде. Тимер эшенә җиннәнә инде. Менә шул машиналарны күреп кайтып куяндыр. Шуны эшләп чыкты бит инде. Мондый зур машинаны җыю бер үзеңә генә авырга туры килер иде. Тимер томыры җитмәгән деталь запчастлар белән дуслары, күршеләре дә ярдәм иткән. Шактый гына акча да кереп китә. Әгәр дә кесәне саласаң, моны ясап булмый. Моңа ару китте инде. Моны зилда бар, ул да киткән да. Рафик әфәнденең изенә басып, улы үсеп килә. Аңа да машина җене кагылырга охшаган. Хәзер әтисе механик өлкәсендә бар белгәннәрен улына өйрәтәчәк. Саба телевидение ярдәме белән Гөлназ Гынятова, Яңа гасыр каналы. Кыш канаты белән кеше дуслык белән көчле. Бүген бөтен дөньяда дуслык көнен билгеләп үтәләр. Әлеге бәйрәм Берләшкән Милләтләр Оешмасы Генераль Ассамблеясы резолюциясе белән 2011 елда кабул ителә. Бездә 170-тән артык милләт вәкиле татулыкта яши, 8 дуслык йорты, 232 милли оешма бар. Бүген безнең иҗат төркеме Татарстанның халыклар дуслыгы йортына юл тотты. Анда дуслык төшенчәсен ничек бәялиләр? Айгөл Бадретдинова күреп кайтты. Сегодня, оказывается, день дружбы. Пойдем русским. Чайки. Менә шулай
Үзенчәлекле башланды бүген эш көне Татарстанның халыклар дуслыгы йортында. Үзбәк белән таҗик, руслар, татарлар янәшәдә генә эшли монда. Бүген бәйрәм уңаеннан чәйгә җыелдылар. Все, что есть ценное, это продается гостю. Прятать ничего нельзя. Шаярту белән халыкара дуслык көне җитди төшенчә. Һәрбер халыкта аны үзенчә аңлыйлар. Дустың йортыңа килсә, турда кочакла дип әйтәләр бездә. Тагын шундый әйтем бар. Булдыра алсаң, бер кайчан да дусларыңны югалтма. Ә менә үзбәкләрдә шундый әйтем бар көч йодрыкта. Айрым бармаклар үзен яклый алмый. Шулай төрле халыклар да бердән булырга тиеш. Biz Tatar halkı bilen başka milletler bilen juda dostmiz, çünkü bizi urf odatimiz, adablarimiz, dini qarashimiz bir xil bo'ladi. Татарстанда 170 артык милләт вәкиле шулай дус тату яши. Насильно сюда никто не кормит. Беркемдә монда көчләп килми, монда дуслык төшенчәсен тагын да ныгыту өчен киләләр. Хәтта чит ил кунаклары безгә килеп тә тату яшәвебезнең сырын аңлый алмый. Әсере гади, бер-беребезне яратабыз. Без татарлар җир биюгә хирыс булган сыман, бүген дусларыбыз грузиннар да хезмәттәшләренә дәртле бию бүләк итәргә булды. Для нас вообще всегда после родителей сначала идут друзья. И за друга можно и жизнь отдать, если это очень хороший друг, конечно. Дуслар зур байлык. Мен өчен дуслар аз гына була. Ни өчен? Алар шул белән кыйммәтле. Айгөл Бәдретдинова, Андерсон Тальцев, Яңа гасыр каналы. Чыгарылышыбызның гадәттәге чәйин кызыклы спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафинов дәвам итә. Илдар, хәерле кич, рәхмәт сүз. Рәхмәт, Фәнис. Рубин футбол командасы футболга устаган җанатарларны Казанда җиңү белән шатландырды. Башка спорт төрләрендә дә уңышларыбыз бар. Булар хакында кыскан рекламадан соң бездән аерылмагыз. Үз тамашачылары алдындагы беренче уен уңышлы булды. Рубин командасы Россия премьер-лигасы кысаларында Үзәк стадионда узган беренче очрашуда җиңү яулады. Беренче минутлардан ук Рубин уенчылары чын хуҗаларча көчле һөҗүмнәргә кереште. Әйтерсең лә Казан клубы тиз уңышлы алымнар башкарып җанатарларны шатландырырга ашыга. Шунысы игътибарга лаек, салкынча һава торышы булса да тамашачылар шактый күп. Күрәсең, алар футболга бик сусаган. Казан клубының яңа уенчысы Картансон күптән көтелгән голны кертте. Исландия һөҗүмчесенең бу уңышлы алымы җанатарлар күңеленә сармай булып ятты. Грозныйдан килгән кунаклар җавап кайтара алмый. Мин бары тик гол кертергә дигән максат белән уен кырына чыктым. Командага файда китерү өчен тырыштым. Мин ярышка кушылганда исәп 0-0 иде. Уңай мөмкинлекне кулдан ычкындырмадым. Барысы да мин теләгәнчә тормышка ашты. Үзәк стадиондагы әлеге очрашу Казанлар файдасына 1-0 исәбенә төгәлләнде. 4 август көнне Рубин шушы уен кырында тагын бер җитди көндәш ЦСКА командасын кабул итәргә җыена. Мәскәүдә теннис буенча Европа беренчелеге ахырына якынлашты. Дәрәҗәле ярышта республикабыз кызыда җиңү яулады. Чемпионны тәбрик итәбез. Турнирда Россия җыелма командасы составында Татарстан спортчылары Полина Кудерметова белән Мария Бондаренко да катнашты. Полина Кудерметова беренче номер астында Бөекбритания, Швеция һәм Германия көндәшләрен җиңде. Ярымфиналда Кудерметова Ирика Андреевадан көчлерәк булып чыкты. 6-4, 2-6 һәм 6-3. Алтын медаль өчен барган киренке уенда Татарстан спортчысы француз кызын 7-6 һәм 7-5 исәпләре белән җиңде. Туплы хоккей буенча Динамо Казан командасы яңа сезонга әзерлек белән мәшгуль. Бу көннәрдә алар үз базаларында күнегүләр үткәрә. Көннәр чагыштырмача салкын булганга алар спорт залларында шөгыльләнә. Коллектив сезон арасында 3 уенчы белән тулыланды. Ярым сакчылар Евгений Корев, Евгений Неронов һәм иң данлыклы спортчыларның берсе 10 тапкыр Россия 9 мәртәбә дөнья чемпионы Дмитрий Савельев. Динамо Казан командасының баш тренеры Ильяс Хандаев. На данном периоде Хәзерге вакытта күнегүләрдә без физик көчкә зур игътибар бирәбез. Тиздән Яшелүзәнгә китәчәкбез. Анда да физик көч белән шөгыльләнәчәкбез. Ә инде тактик күнегүләргә килгәндә анысы бузга чыккач булачак. Әлегә хоккей белгече Россия җыелма командасында тренерлар штабына кергән. Ул әле студентлар җыелма командасында җитәкләй. Быел узган кышкы универсиадада алар алтын медальләр белән бүләкләнгән иде. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Данил Майстерда яңа акция. Аш бүлмәсенә заказ биргән очракта аш өстәле бүләккә. Барлык мәгълүматны 2-167-166 телефон номеры буенча яки Данил-майстер.рф сайтыннан белергә була.
Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш Бөгелмә Баулы Ознахайда яңгырлы 17 градус жылы. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама Яршаллы Алабугада яңгыр яучак 16 градус. Төньякта Октаныш Әгәрҗе Менделеевскида яңгыр булу ихтимал җылылык 17 градус. Төньяк-көнбатыш Орша Кукмара Балтачта шулай ук яңгырлы 16 градус жылы. Булгар Буш Үпрәледә яңгыр көтелә 16 градус. Үзәктә Чиста Нурлатов Субайда синоптиклар яңгыр вәгъдә итә. 17 градуска кадәр җылы булачак. Алда көннәрдә дә һава торышында әллә ни үзгәрешләр көтелми. Җылырак киенегез. Абитуриентлар игътибарына Россия Ислам институты теология, лингвистика, икътисад һәм журналистика юнәлешләре буенча кабул итүне дәвам итә. Документлар 15 августка кадәр кабул ителә. Казандагы телефон 251 01 55. Башкалабыз Казанда яңгыр булу ихтимал. 15 градустан 17 градуска кадәр җылы. Көньяктан уртача тезлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 742 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чыдамлылыгы 56%. Җирнең магнит хәрәкәте тыныч. Әлегә менә шулар сезне һава торышы белән Альбин Хәбибуллин таныштырды. Көннәр яңгырлы һәм суык булган карамастан, кәефләрегез күтәренке булсын. Сау булыгыз.